Бары тик Татарстан гына үзенең ризасызлыгын белдереп дәүләт думасына җибәргән. Башкортстан корылтайы моңа карата бу яңа канун өлгесенә карата нинди фикердә? Башкорт милли хәрәкәте ошо законга шулай карый. Менә бу 309 законды безнең фикеребез буенча күптән сыгырга кирәк иде. Чөнки бу бөтенләй дөрес закон түгел. Ул законды бөтөргә кирәк, региональ компонент кайтарырга кирәк дип, шундай безнең фикеребез һәм һәр вакыт шуны кабатларга. Ләкин менә ошо законопроект буенча фикере шулай булды безнең башкортлар курултайының. Менә концептуаль бу законопроект буенча каршылыктар юк, ләкин менә милли мәгариф компонент һәм башка шундай матдәләрне кире индергә кирәк ине дип шундай позиция җибәрелде Мәскәүгә. Ләкин әлбәттә мин ондай позиция менән сынлап та килешмәйм. Әгәр дә концептуаль рәвештә бу законопроект дөрес түгел, уны кире кагырга кирәк. Менә бу минем позиция. Башкорт туганнарыбызның, дусларыбызның фикерен хуплап бер нәрсә әйтмәкче булам мин. Менә Башкортстан белән бергә ул хакта без депутатлар белән һәр вакытта элемтә торабыз, уртак бер фикергә килергә тырышабыз. 309 закон бит 2007 елның 1 декабрендә кабул ителде. Шуннан соң гамәлгә керә башлады. Шуннан соң Татарстан дәүләт советында без мөрәҗәгать кабул итеп, аны Россия җитәкчелегенә җибәрдек. Һәм берничә айдан соң Казанда без 21 милли республикаларның парламент җитәкчеләрен, депутатларын, Россия дәүләт думасы депутатларын, Федерация совет депутатларын җыеп, Фурсенконы мәгариф министрын чакырып Россиянең Казанда бик зур киңәшмә үткәрдек. Без менә беренче мәртәбә шушында үзебезгә куркыныч янагач милли мәгарифкә берләшә алдык һәм безнең сүзебез ишетелде Мәскәүгә. Һәм шушы киңәшмәдән соң, шушы 21 республика уртак бер фикерне әйткәннән соң, Россия дәүләт думасы 2 мәртәбә мәгариф законына үзгәреш кертте. Безнең файдага, милли мәгариф файдасына. Билгеле, әле без тулысынча канәгать түгел, һич кенә канәгать түгел. Сез бик дөрес әйтәсез. Безгә менә бу эшне һич шиксез киләчәктә дәвам итәргә кирәк. Бергә эшләргә кирәк. Эшлибез, әлбәттә, безнең законнар чыгачак, төзәтмәләр керәчәк. Ләкин Рөстәм Хәмитовның бер сүзе җитте. Ирекле укытуга күчәргә кирәк дигән, инде Башкортстандагы сүзләр Татарстанга да килеп җитте. Безнең халык, татарны гына әйтмим, ни өчен безнең халык шулай бик тиз мондый тенденцияга тиз бирелеп китә икән? Ни өчен шундый фикерләрне хуплый башлыйлар менә бик тиз арада? Аңлатырга кирәктер, Башкортстанда шушындый сүз булгач, Башкортстан татар милли хәрәкәте аны хуплады, булып чыкты, теләктәшлек белдерде. Дәүләт теле буларак башкорт теле укытылмасын дигән фикерне хуплап чыкты. Менә моның Татарстанга, татарларга тәэсире ниндирәк булырга куркынычы без аңлатырга тиешбез. Әгәр дә син чын мәгънәсендә сәясәтче булырга телисең икән, син бер кайчанда кемгәдер каршы көрәшмә, син үзеңне яклап көрәш. Менә монда ул теге безнең Башкортстандагы татарларыбыз белән мин дә бераз гына бәхәскә кирип алдым. Алар үзләрен якларга тиеш, кемгәдер каршы көрәшергә тиеш түгел. Бары тик шушы юл белән генә нәрсәләр ирешеп була. Үзләренең хукукларын яуларга тиешләр. Мин элек-электән әйтеп киләм, Башкортстанда татар теленең статусы булырга тиеш. Рәсми статус булырга тиеш. Аңа инде элекке президентлары Рәхимов вәгъдә дә биргән, үтәмәде, вәгъдәсендә тормады. Егет кеше вәгъдәсендә торырга тиеш иде. Әмма ләкин монда башкорт телендә каршы сугышуны мин һич кенә хуплый алмыйм. Без үзебезне якларга тиеш. Үзебезнең татарны якларга тиеш, татарның Башкортстанда мәктәпләре булырга тиеш, хокукы булырга тиеш, милли культура йортлары булырга тиеш, милли учаклары булырга тиеш, һәм башка тулы канлы тормыш белән яшәргә тиеш татар Башкортстанда да. Әмма ләкин безгә башкорт халкы белән, тугандаш халкы белән уртак тел табып, бергә менә шушы уртак мәсьәләләрне хәл итсәк, минемчә аның файдасы күбрәк булачак. Татарстаннан һәм Башкортстаннан читтә яшәгән татар һәм башкорт милләте бер оешма, бер кавым булып формалашып килде. Татар-башкорт оешмалары. Ул Казакстандамы, ул Россия регионларының өлкәләрендәме. Шуңа күрә 5-нче Бөтендөнья татар конгрессы узгач, мин тәкъдим итәм, иң беренчедән булып шушы регионнарда татар-башкорт оешмасы статусын саклап калган оешмаларны җыяр идем мин. Чөнки аларда бу процесс, берләшү процессы һәр вакытта да булды. Татар булган җирдә башкорт булды, башка җирдә булган җирдә татар булды. Һәм алар бер кайчандагы регионнарда һәм башка соңгы илләрендә берсенә аерып караш урнаштырмадылар. Шуңа күрә безнең мондый җирлегебез бар. Һәм бу җирлекне дөрес итеп файдалана белергә кирәк. Бу безгә милләтебезнең эчке халәтен ныгытырга бер адым ясар иде.
Кызганыч ки, бүген татарның үз ишендә каршылыклар. Этник өлкәдә һәм дини өлкәдә. Перепис вакытында, саналу вакытында сез күрдегез, милләтне ничә этник группаларга бүләргә тәкъдим итүчеләр табылды. Һәм дин өлкәсендә мондый динле татар, тегенди динле татар. Ходай Тәгаләнең берлеге таныган кеше, бәлкем алай итеп фикердә йөртмәш. Шуңа күрә мин менә татар башкорт оешмаларының регионнардагы бердәмлеген аны өлге итеп алыр идем. Киләчәк фикер йөртүшебезгә. Тагы шунысын да әйтергә кирәк. Экономик проектлар, сәяси проектларга һәм милли дини проектларга караганда да өстен торачаклар. Шуннан чыгып фикер йөртсәк, иштән үзебездән чыгып түгел, тыштан безнең халәтебезгә чыгып фикер йөртсәк, әлбәттә без күп кенә әйберләрне башкача һәм яңаша күрәчәкбез. Андый мөмкинлеге татарның тагын шулай ук бар. Хәзер әгәр дә без бер-беребез белән шулай агызыга килеп барабыз икән, бу бер-беребезнең дә файдасына түгел, турда Фәрит әфәнде әйтте инде. Иң беренче чиратта безгә бер-беребезгә ярдәм кул сузарга кирәк. Әгәр дә мәсәлән башкорт халкы, башкорт оешмалары менән Башкортстанда миллионнан артык татар яши, нишләп аларның татар мәктәпләре кирәк? Башкорт менән татардар арасында дуслык булыр өчен бердәм проект эштәр һәм ниндәйдер шундай булырга тиеш безне берләштергән эштәр. Минең уйымча. Безнең дә ул эш нитә. Шуңа әлбәттә менә бүгенге шундай һөйләшү бик шәп булды. Чөнки шундай эшкә без килеп бер-беребезгә сүз әйтеп, ниндәйдер бер максатка килеп без ниндәйдер дуслыкка өлгәштек. Шуңа артабан да менә шундай проекттар булһа, ниндәйдер булһа, федерализм өчен көрәш, тел өчен көрәшме, яктан проекттар, менә ул яктан улайһа, минеңсә, бүтән нимә яхшы була һәм хөрмәтле татардар бергә яшәп дуслашайык, яшәйек. Рәхмәт. Бүгенге көндә үзәк белән төбәкләр арасында ниндидер уен бара. Шушы вазгыятьтә безгә бүген үз хокукларыбызны якларга кирәк. Русиядә яшәүче барлык милләтләр өчен милли үзаңны, үз теленне саклау проблемасы иң төп урыннарны алып тора. Һәм әлбәттә, әлеге өлкәдә хукукый нормалардан тыш иҗтимагый хәрәкәтләргә таянып һәм альтернатив механизмнарга таянып та эш итәргә кирәклеген аңлау безгә бик файдалы булыр иде. Сау булыгыз.